Декабрь айында ямағатчылык бөтә дөньяга танылган күренекле төркиятче, профессор, доктор Зәки Вәлиди тугандың туган көнен билдәләй. Был истәлекле мәлгә арнап Башкортстанда Зәки Вәлиди атналыгы игълан ителде. Тематик атна сиктәрендә кала һәм районнарда төрле очрашулар, конференция һәм түңәрәк өстәлләр, укулар һәм башка саралар оештырыла. Сибай калаһында билдәле галим, сәясмән һәм дәүләт эшмәкәре Башкорт милли азатлык хәрәкәте итәкчесе Әхмәт Зәки Вәлидидің бюсына сәскәләр һалынды. Зәки Вәлиди туган ул безнең өчен генә түгел, башкортлар өчен генә түгел, Рәсәйгә өчен генә түгел, бөтә җир шары өчен билдәле галим, сәясмән. Уның башлангысы белән Башкортстан республикаһы төзелә һәм Рәсәйнең федерализмына нигез салына инде. Уның тырышлыгы белән, уның белеме белән, уның аңы белән ул бик күп җир шары халыклары өчен бик күп асышлар эшләгән галим, сәясмән. Шуңа ошо көн безнең башкорт халкы өчен данлыклы көн дип әйтсәк хата булмас. Зәки Вәлиди туган yerine кайтыр юлы мәңгегә бикләнеп, сит илде төяк итәргә мәҗбүр булган үз дәверенең алдынгы карашлы сәясмәне. Якташыбыз исеме 70 елга якын вакыт үткәч кенә Башкортстанга әйләнеп кайта. Уның язмышы заман һанавын үткән халык вожданы һәм милләт намысы. Бүгенге көндә Зәки Вәлидинең исеме әлбиттә халкыбызның күңелендә дип уйлыйм мин. Ул укучылар, яшьләр уны беләләр. Мәктәп программасына индерелгән уның биографиясы һәм артабанда уның тормыш юлын өйрәтергә кирәк, яшьләргә без өйрәтергә бурычлыбыз. Һәм дә Әхмәт Зәки Вәлидинең хезмәте халкыбызның күңелендә мәңгегә хакланыр дип уйлыйм. Милләтебезгә әлбиттә артабан әле үзаллылык өчен, үзаллылыкты яклау өчен уяу булырга кирәк, бердәм булырга кирәк дип уйлыйм. Гөлсәрия Билева, Ниязмир Хайдаров, Любовь Карпова, Яңгыстар хезмәте. Билдәле ямагат эшмәкәре язучы Рамазан Өметбаевты һич икеләнмәенсә 20-нче буаттың олы шәхесе дип әйтергә мөмкин. Рамазан Гыймран улын, уның эшләрен әле лә республикабызда кадерләп искә алалар. Тел өсөн борсылып яшәне. Матбугат битләрендә, радио, телевидение аша яһаган сыгыштары барыһында битараф калдырмай яратып кабул ителде. Аз гына вакыт эсендә ул бай әдәби мирас калдырды. 6 китап, тистәләгән хикәяләр, бик күп очерктар. Уның исеме дәүләт органнары, җәмәгать органнары халык тарафынан мәңгеләштерелде. Өфе, Сибай, Баймак калаларында ул яшәгән, эшләгән йорттарда тактаташтар куелды. Быел Аксула дәртләндерү сараһына 3 автор дәгъва итә. Улар Сибай башкортлары курултайы башкарма комитеты тарафынан тәкъдим ителгән крайда өйрәнүче тарихчы Ирек Бикмәтов, ветерандар советыннан мәгариф ветераны Фәния Хәмитова һәм республика журналистлар берлеге әгъзаһы Мәүлидә Якупова. Ин кадерле китаплардан мин язганнардан ханаем моны жизни на пыльных тропинках военных дорог. Ул укытучылар турында, хугышта катнашкан укытучылар, Сибай укытучылары. 10 ел элек алар тереләрен, алар шул тере кешеләрнең һөйләгәннән язып, шул китап сыкты. Аны әле булса балалары килеп һорайлар, внуклары һорайлар. Ул кешеләрнең хәзер инде 4 кеше генә тере калды. Анда китапка кергән кешеләрдән. Шуннан китап Кирәймәргән и его потомки. Монда 30 гаиләгә шәҗәрә төзелде. Шәҗәрә төзелде документально. Ревизская сказка деревни Бахтигареева, Мансурова, Баймарского района 1834-1859 елда язылган ревизская сказка буенча. Монда Нигматуллиннар, Хисматуллиннар, Вагаповлар, Хамитовлар, Гибадуллиннар, һәр башка бик күп гаиләләр. Алар әле булса бу китапны кешеләр килеп һорап, үзләренең балаларына алып күрсәтергә теләйләр. Ин адакка язылган китап бик кадерле кеше турында Алибаев Адигам Галеевич. Ул үз дан орденга лайык булган кеше. 10 ел без служивый отечество дигән шулай китап сыгардык. 9 ел, 10 ел икенче мәртәбә бастырдык. Чөнки
аруқ яңы ниләр барлыкка килгәне сыганактар. 2009 ел тәүге Башкортстан Республикасында барган конкурста без шәҗәрә төзү буенча Хикметовтар без беренче урын алдык. Һәм менә шуннан алып без эште туктатмайбыз. Безнең оешмабыз бар үзебезнең. Шулай итеп гаиләнең Хикметовтарның Мир Рауф дип аталган Мират Ирек Рауф дигән үз кешебез ныклап эшләйбез. Безнең ни бар? Акакалдар коры, унда 12 кеше. Без һаман да эзләйбез. Тугандарды. Ирек Нимат штурахында бер-ике һүз әйтеп китәйм әле. Ирек Нимат менә без бер техникумда авыл хуҗалыгы, Баймак авыл хуҗалыгы техникумда укыдык. Улардан группа башка булды, технически без агрономический укыдык инде. 2 елдан ул егет армиягә китеп барды. Мин укып бетеп Мәрәс авылында 50 октябрьдә эшләй башладым. 2 елдан 1 елдан Рим әкем ирек кайтып төште. Шул колхозга техник итеп бергәннәрне. Шул вакытта ул Хакмар Октябрь байрагы газетіне бик әүдем яза тургайны. Шуны бер 2 ел эшләгәч, аны шул алып киттеләр редакциягә, Борхан Сәмигуллин Борханга чакырып үзенә махсус хәбәр чәйтеп алды. Һич шиккез, авторларның барыһы әдәбият, тарих, крайды өйрәнү, төбәктең ардаклы шәхесләрен мәңгеләштерү яһәтеннән зур эш башкарган. Уларның һәммәһе мәртәбәле премиягә лаек. Иңүчеләр ел башында билдәле булачак. Айгөл Хәмитова, Алик Кадыров, Любовь Карпова, яңалыктар хезмәте. Оста һәм үткер каләмле һүз маһире, билдәле язучы Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Таңсулпан Гарипованы тап шулай дип атап йөрүтәләр. Ошо көндәрдә ул Сибай калаһында булып, ижадын ихтирам итүче якташтары белән очрашты. Атказанган мәдәният хезмәткәре, башкорт әдәбиятының агыйнәһе Таңсулпан Хизбулла кызы Гарипова. Әйдәгез алкыштар менән баш калабыз Өфөннән килгән улы кунагыбызны ысын каләм остаһын түргә сакырайым. Әдәбиятка аяк баскан Таңсулпан Гарипованың «Кыр сияһе» дигән тәүге хикәяләр йыйынтыгы 1978 елда дөнья күрә. Унан бер артлы тагы 2 китабы басыла. Ә бына халык арасында киң билдәлелек яулаган Бөйрәкәй романы өстендә язучы 7 ел тирәһе эшләй. Һуңынан был әсәрен ул пентологиягә тиклем үстерә. Ошо ижады өчен автор Салават Юлаев дәүләт премияһына лаек була. Таңсулпан Гарипова шулай ук драматургия өлкәһендә лә әүдем ижад итә. Һәр хәлдә Сибайда эшләгән, яшәгән елларым өчен мин рәхмәтлемен. Берни дә үкенечем дә юк. Сибай мине драматург итеп яһап җибәрде, Сибай театры. Әгәр Сибай театры минең төштәге йөр әсәрен куярга йөрәт итмәһә, Дамир Мәҗит улы уның режиссеры булды бит инде. Мин итәки драматург булмакка ялыр инем. Менә улар миңа ышандылар. Минең һәр язган әсәремне көтеп алып, килешмәгән җирләрен бергә эшләшеп, менә шулай итеп сәхнәгә сыгарып килдиләр. Хәтта менә китмәгән тырналарны 2 тапкыр бер тапкыр куйдылар, икенчегә тергеделәр. Әле Дамир Мәҗит белән һөйләшкәндә бөтенләй яңа состав менән мин уны яңадан куярга итәм ди. Әдибәнең балалар өчен ижад иткән әсәрләре лә байтак. Очрашуда кала китапхана хезмәткәрләре, Рамазан Өмөтбаев исемендәге башкорт лицей укучылары Таңсулпан Гарипованың әкиятләрен сәхнәләштереп күрһәтте. Касандыр үзе балалар баксаһында ла, мәктәптә лә эшләп алган Таңсулпан Гарипова кискәйләргә нинди әкиятләр, хикәяләр кирәген белеп яза, уларның дөньяһын аңлай. Шуга ла ижады бәләкәстәргә лә, олыларга ла бердәй якын һәм кадерле. Төлкү бай тидәр уны. Бына исмаһам туны. Шәп югыры, үде югыр. Бына исмаһам дус буга шундай. Таңсулпан Гарипова башкорт әдәбиятының, халкыбызның һирәк тә бик маһир да, күренекле лә һүз осталарының береһе. Шундай шәхестәрнең бүген безнең арала булуы мәртәбәле лә, горурлык та. Был очрашу менән Сибай халкы башкорт әдибәһенә үзенең рәхмәтен yetkirdi, артабанғы ижадына фатиха бирде. Erkim bilmey olan Hasan doğan sağan
Гөлсәрия Әбилева, Радмир Исанголов, Любовь Карпова, яңлыктар хезмәте.